Necha oylar davomida mas'ullar ma'lumot choralari Güzel Urazova bolasin Germaniyada tobarga tegish degan ma'lumot taratdi. Shunliqda esa Urazova bolasin qoya topgan. Güzelning qizning ismini kim bergan? Güzel bolasina pampers kiydirtami yo'qmi? Ham bola tug'ishina nindi eksklyuziv bo'latlar olib kelganlar. Hozir bu so'rovlarning barisida da biz javob topamiz. Yashanining hallarini bilishib, Kamila bilan yaqinlanroq tanishib. Bugun do'stlar biz Jirshi Güzel Urazovaning o'zini qonaqqa keldik. Ham biz birinchi bo'lib shou-biz topshiruvi onun bolasini ko'rsatishimiz. İsmi kim? O'zining deb borasida hozir Güzelning o'zidan so'rab biling. Demak, narsa, mana Güzel Urazovaning eshigi biz hozir shaldiratamiz, ham u bizga eshikni ochib qo'ydi. Biz kelib jetdik. Shixalar. Evet, Allah'a aşkına. Tebrikler sizni ko'rganda yo'q edi. Xudlim ham Men seni ko'rgan bor. biz bütün kishilarga bugun sening turli kishilarga deb keldik, ham sening bolangni ko'rsatirga deb keldik. Shomkrayda olib bor bizni bolas pallisida. Hozirgi vaqtda biz Güzelning kichkina qizi yo'qlab yota turgan bo'lmada bu eksklyuziv intervyu ne ishon deganda mas'ullar ma'lumot choralari Güzel ikkinchi bolasini qizini topdi deb bek ko'p yozdilar. Ammo lekin kameralar tutib, zo'r mikrofonlar tutib Güzelga kelishchi kishilar ol Sizgina. Bizgina. Birinchi topqir. Güzel, aytali ikkinchi topqir ani bo'ldingmi? Nechik raqamman? Birinchisi bilan ayrilami, narsasi bilan ayrila. Nishga aytayim Gulnaz. U bilasizmi, shunda bu butunlay ikkinchi turli. Sen endi ikkinchi topqir o'zing ya'ni bu g'ash ana anglay boshlarsan. Haliga endi men o'zimning hislarimni so'zlaysim kelar. Birinchidan biz bek uzoq azarlandik. Ul bolani biz 2 yildan ortiq kutgan ko'p bo'ldik. Eng muhimi biz uni 8 yil kutdik. Amma nima planda bor edi? Planda bor edi, nechikdir mana shu gastrollar, bizning konsertlar bilasiz bit endi ko'p ishlarga tur keldi. Endi birinchi qizimiz bizning o'sib kela Lari biz bek ko'p vaqtlarda shunday so'rovlar berdi. Menimday biror naniydi, kichkina endi men singlim bo'lam. Singlim deb so'radi endi u. Shu aning aytgani turgan zakaz bo'yicha. Zakaz ol bergan. Güzel, aytalim, durustini aytganda men sen bola topirsan, ikkinchisini topirsan deb kutmagan edim hech. Chunki sening karyerang sheshaga tashlaydi. Sening kun sayin gastrol, otna sayin qaysidir turli shaharlar. Nishiga tirib sen tega birinchi qizing endi o'sib jetdi deyarga bo'laymi? Nishiga tirib sen qobat ani bo'lirg'amda botirchilik etdik deb aytdim. Bu shundan da botirchilik. Botirchilik. Men bolalar yaratam. Bizning bir intervyuda kiminde 3 bola deb yozdirganmanda, shundan so'ng endi menga bir ko'p so'rovlar keldi. Nishlab qachon hali sizga 3-chi tugul 2-chisini topasi bor, qachon bo'lal deb butun Rossiya bilan biz bu bolani endi ko'p yillar kutdik endi dursini aytirga. Ko'p muxatlar keldi bizning tomoshachilarimizdan. Men endi uni aytib ta söylab ta bitira olmayman. Shunga ko'ra bu bolaga qiziqsinu bek ko'p bo'ldi deb aytira kerak. Birinchi kundan boshlab endi men ikkinchi taqir bolaga o'zganini bilgach endi borsida albatta ko'p so'rovlar bo'ldi. Shinapmi ol deb. Ana qara biz bu qiz bola mana bebey deb so'rashamiz. Bizning ismi, bolaning ismi. Bolaning ismi bu yil ismni men bermadim. Aytib qo'yam oldan o'qigan. Eldar Ravilovich o'zi sayladi. Men aytam qiz ekanini bilgach endi biz men birinchidan ayttirga kerak. Nishik bo'ldi bu hal men endi yuqli ekanimni bilgach o'zi degan birlar bor bit endi bizning apparatlar hozir ko'rsatib berarlar kim bo'lazini. Necha kundan o'g'im. Birinchidan men o'shatqa bosirga bordim 6 oydagina. Endi bizning zo'r bo'lg'ashqina birsizlar shunga ko'ra birinchidan bilmadilar. Ikkinchidan mana kim ekanini bildirtirga tilamadik. Mana shunday so'zlar eshitdim. Eldar ul kutgan ekan, Güzel qiz olib qaytgan deb bu silovgimi? Yo'qsa Eldar shunaqda ul kutgan edimi? Ani butun so'zlar mana Eldarga malay kerak edi. Al kirasincha men uyda qiz bo'lsin degach men o'tirib qo'yaydim, qarab nesha bo'lay deb aytam ekan. Shundan da qizlar atilarga yaqinroq bo'lalar. Ansi turib. Eldar shipshin yuvelir deb atay olamiz Eldarni. Ikki qiz. Aqra Güzel, hozir mana albatta so'rovlarga ertaroq tega 3-chi ortidan borga jinasimi deb. Lekin shulayda tega molay topqancha tirishashaqmiz degan shunday maqsading bormi? Sen bizning bek maqsadchimiz. Agar tega qo'yasing ekan maqsadingni sen shilata qo'yasan. Maqsad mendan olda qo'yilgan bo'lgan u. Mana tega intervyu bergan chaqda 3 bola kiyimida deb yozilgan, shunga ko'ra menga 3 bola kiyimida bu to'g'riga to'g'ri kelar endi u. Ammo lekin men ayta olmayman qachon bo'lashag'ini. Demak biz bir-birini tugul ayta olamiz. Alloh bersa Urazova ham Hakimov 2 boladan to'xtalib qolmayashag'lar. Shunga ko'ra biz tag'in bir molay tug'ash Alloh bersa kelir biz hali. Bordik
бала тапкан хатын кыз гына бала табу нәрсә икәнен белә. Шулай бит бу чынлап та геройлар. Бала инде җырлый башлады. Балага безнең интервью алу ошамый. Менә әлеге эксклюзив кадрлар гүзәл үзенең кызы Камиланы кулына алды. Ул шундый алсу төстә киенгән күреп торабыз, кичкенә ботинкаларына игътибар итегез. Ой. Гүзәл, карал, син безнең Германиядә табырга тиеш дигән сүзләр чыккан иде, шулай бу сүз генә идеме, яисә син чынлап та чит илдә табасы идеме балаңны? Беренчедән Гөлназ ничек булды бу? Бу чыннан да дөрес хәл. Чит илгә безнең инде клиника сөйләшенгән иде. Димәк, мин 6 айда гына инде безнең врачларга йөри башлагач, миңа әйттеләр, барсы да әйбәт, кая барып тапсагыз да була диделәр. Әмма ләкин теге клиникада шалтыратып белгәч, без инде Германиядә, анда мине 7 айда ук көтә башладылар. Минем планнарым бар иде. Монда булырга кирәк иде миңа. Шуңа күрә менә шулай. Шуңа күрә мин 7 айдан ук алар янына барып, анда ятырга мөмкинчелегем булмады. Аннан соң инде 1 ай каларак киләм дигәч, самолетка анда йөкле хатыннарны алырга куркыш дип әйттеләр. Соң әлбәттә самолет таба башласаң. Әйе. Шуңа күрә ничектер менә үзеннән үзе шулай килде, минем Казанда булу мөһимрәк булып чыкты инде бу юлы. Үзләрен тутып карарга баланы. Ой, менә кемгә ошаган мин әйтә алмыйм. Әлегә без камерага күрсәтмибез баланы. Кемгә ошаган мин үзем теге бик белеп бетермим. Шуңа күрә әле бит алар 100 тапкыр үзгәрәләр дә, ни ди ахрысы. Нәрсәдер инде әйтә. Рәхмәт, гүзәл бала бераз борчыла башлады ахрысы. Шуңа күрә әйдәгез без камераны алыйк. Камилла рәхәтләнеп тәмләп әнисенең имиен ашап алсын, шулай бит. Аннан соң без интервьюбызны дәвам итәрбез. Шулай итәбез, әйдәгез. Без менә әкрен генә бала кроватыннан монда бүләкләр җыелган җиргә якынлаштык. Гүзәл, Камиллага бүләк иткән әйберләргә күчкәнче, без башта бәлкем карарбыз да бу син балалар тудыр йортыннан калган шундый безгә бүләккә бирделәр. Иң беренче бүләгебез безнең истәлекле әйбер. Менә монда күпме туган, син сораган әйберләргә барсына да җавап биргәннәр монда. Барысы да женский пол дигән, 3 кило 510 грамм туган дигән, буе язылган барысы да. 20 август. Эксклюзив кызыклы бүләкләр булдымы? Менә эксклюзив кызыклы бүләкләргә килгәндә безнең менә Стәрлетамакта бик якын туганнарыбыз, дусларыбыз яши. Менә Стәрлетамакта яшәүче Марсель белән Эльмирадан килгән шундый бүләкне алар безгә биреп җибәрделәр. Бу кеше аңасын өчен алып күрсәтик әле. Бу памперслардан эшләнгән торт. Почагы да бар. Ошысы килә торган. Уенчыклары да бар. Торак белән мәҗәне дә бар монда кыз кешегә, әйме? Чәчәге дә бар. Сандалик Сандаликлары бар, әйе. Ну, чыннан да ошасы да килми. Менә монда кичкенә аяк киемнәре дә күрәм. Ой. Берсе Камиланың аягында, монысы инде бүләк шулай ук, менә бүләкләр безнең бик күп, пинеткалар бик күп. Әле анда монысы инде бераз йөгерә башлагач киер инде. Карар, син җырчы буларак аны юкларга яткырганда инде үзеңә генә хас җыр җырлыйсыңмы, яисә анда инде таныш җырларны башкарасыңмы? Таныш җырлар башкармыйм, таныш җырларны ул булай да музыканы көне буе тыңларга мөмкин әйме, без аңа классикада тыңлатабыз, татар җырларында тыңлатабыз, без куябыз, ул тыңлап ята, аңа бик ошый. Мин үзем махсус минем бер җырлый торган бер җырым бар. Ул инде теге Али-Бали-Бау, шундыйрак үземчә килим мин аны. Элайга да шуны көйләгәнем шәптәрмә искә төште дә. Бәлкем син безгә хәзер эксклюзив рәвештә ул җырны, ул Али-Бауны көйләп күрсәтерсең. Берничә юлың гына менә. Али-Бали-Бау иде, Камилә пәпә иде. Камилә пәпә иткәч, әни дә йоклап китә. Еллар бәбинең нәрсәләр бар күрсәтәле безгә иде. Аның күлмәге бар. Күлмәге, розовый битәсе, алсу төстә. Син ашым битәс? Ошый, әлләндә ошый. Тагы нәрсәләр бар күрсәтәле. Киендерәсеңме син үзең? Килдерәм, Йоклатасың? йоклатам. Йоклатам. Үзе син анда бер эштә калмаган. Киендерәм, йоклаталар. Бу моның кичкенә генә аяк киемнәре шундый. Әйе, бу аяк кием аныкы. Бу аны кием. Еллар син кыз кирәк иде, малай кирәк иде. Кыз. Girgen җимешен, җан җылымы тоеп яши, сизем йөрәк тибешен, сөю сәгъдәт бакчы.
шаян, өзі